Исәмсез кадерле укучылар, сезнең белән янә мин, Галимҗан абый, һәм без инженер дәресләрен өйрәнүне дәвам итәбез. Димәк, алдагы дәресләрдән без нәрсәләр белдек? Беренчедән, электр тогы ул корылмалы кисәкчекләрнең юнәлешле хәрәкәте икән. Һәм әлеге корылмалы кисәкчекләрнең саны ток зурлыгын билгели. Ток зурлыгы барлыкка килсен өчен безгә көчәнеш кирәк. Һәм үткәргечтә көчәнеш шушы корылмалы кисәкчекләрне хәрәкәткә китерә, ә үткәргечнең һәм башка җиһазларның каршылыгы бу хәрәкәткә каршы тора. Инде электр тогының тормышта кулланылышына килгәндә, без танышып үттек берничә җиһаз белән. Мәсәлән, резистор, диод, светодиод һәм башкасы. Карап үттек шулай ук алар белән бәйле берничә макетны, ә бүген сезгә мин тагын бер элементны тәкъдим итәсем килә. Ул атала реостат дип. Реостат үзгәрешле резистор. Ләкин гади резистордан аермалы буларак, реостатның каршылыгын без аңа механик тәэсир ясап үзгәртә алабыз. Конструктив яктан реостатлар бик күп төрле башкарылышта булырга мөмкин. Шуңа да карамастан, алар барысы да бер үк җайда эшли. Уртада урнаштырылган яшел рәсемгә карасак, АС челтәренең үзгәрешсез булуын күрә алабыз. АБ һәм БС челтәрләре исә реостатның телчеге нинди торышта булуга карап, зуррак һәм кечерәк булалар. Шул рәвешле реостатның махсус телчеген бер якка борып яисә икенче якка борып, бәлки ниндидер өлешен шудырып, без АБ һәм БС челтәрләренең каршылыкларын арттыра һәм киметә алабыз. Конкрет мисаллар карап үтик. Киләсе макетта светодиод, резистор һәм реостаттан җыелган гади генә макет күрсәтелгән. Биредә реостатның А контактына килеп тоташа светодиодның аноды, Б контактына тоша чыганактан килгән плюс челтәре, ә реостатның С контакты кулланышсыз калдырыла. Биредә кулланылган реостатның бора торган тоткасы бар, һәм аның торышын үзгәрткәндә АБ челтәренең каршылыгы үзгәрә. Нәтиҗәдә безнең светодиод бер якка борганда яктарак, икенче якка борганда сүлпәнрәк яначак. Дәвам итәбез һәм сезнең өчен янә бер үрнәк. Киләсе макетта инде безнең реостатның С челтәренә дә аерым бер резистор челтәре тоташтырылган. Бу очракта безнең реостатның телчеген бер якка борсак, мәсәлән, яшел светодиод яктарак, ә кызыл светодиод сүлпәнрәк яначак. Ә инде реостатның телчеген капма-каршы юнәлештә борсак, кире процесс күзәтелә. Ягъни яшел светодиод безнең сүлпәнрәк яначак, ә кызыл светодиод яктарак яначак. Электрга каршылыгын үзгәртә алучы тагын бер элемент фоторезистор. Фоторезистор исә бездән ниндидер механик тәэсир тәләп итми. Бу элементның каршылыгы аңа төшкән яктылыкның күп булуына яисә әз булуына бәйле. Һәм ниндидер якты шартларда безнең фоторезисторның каршылыгы әз була. Ә инде әгәр дә бу элементны караңгы шартларга урнаштырсак, аның каршылыгы зур була. Инде күпләр аңлагандыр, бу сыйфат фоторезисторны датчик буларак кулланырга мөмкинлек бирә. Мәсәлән, безнең ниндидер җиһаз караңгы төшкәч лампочканы яндырырга, ә көн яктыргач ул лампочканы сүндерергә тиеш була. Бу идеяны чынга ашыру өчен без шулай фоторезисторга мөрәҗәгать итәбез. Ләкин әлеге алымны кулланганда да бер нечкәлек бар. Сезгә экраннарда күрсәтелгән макетны үзегезгә җыеп карасагыз, аның нәкъ менә киресен эшләгәнен күзәтә алырсыз. Ягъни без бу схеманы якты шартларга урнаштырсак, безнең лампочка яначак. Ә инде без караңгылык булдырсак, безнең лампочка сүнәчәк. Барысында фоторезистор белән светодиодның үзара ничек тоташуы хәл итә. Димәк, бу схемада алар бер-бер атлы тоташа. Һәм караңгы шартларда челтәрнең каршылыгы зур булу сәбәпле светодиод аша аз ток үтә. Шуңа ул начар яна. Якты шартларда исә фоторезисторның каршылыгы кими. Һәм челтәрдәге ток зурлыгы арта. Шуңа күрә безнең лампочкада яктырак яна башлый. Якты шартларда исә фоторезисторның каршылыгы кими. Шул сәбәпле безнең челтәрдәге ток арта, ток арткач безнең лампочкада яктырак яна башлый. Киләсе схема исә бу кирелекне төзәтә. Биредә фоторезисторның светодиодка параллель урнашуын күрә алабыз. Өстәп, аларның икесенә бер-бер артлы тагын бер 10 кОм каршылыклы резистор кулланылган. Бу очракта макетны караңгыда урнаштырсак, безнең светодиод яна. Яктылык артса, светодиод сүнәчәк. Ләкин ни өчен шулай була соң? Әйдәгез фикерләп карыйк. Безнең яктылык күп вакытта фоторезисторның каршылыгы әз була. Бу очракта светодиод сүнә. Ләкин ул ни өчен сүнә? Безнең корылмалы кисәкчекләр ток барлыкка китерә дидек. Ләкин алар үзләренә күрә бер хәйләкәрлек кыла.
Яктылык күп вакытта фоторезисторның каршылыгы әз булу сәбәпле, безнең корылмалы кисәкчекләр зур каршылыкка ия светодиод аша түгел, аны урап, әз каршылыкка ия фоторезистор аша үтәләр. Шуның нәтиҗәсендә безнең светодиод аша үтүче корылмалы кисәкчекләрнең саны бик әз булып чыга. Шуңа күрә ул янмый диярлек. Караңгы шартларда исә киресенчә, безнең фоторезисторның каршылыгы зур була. Шуңа күрә безнең корылмалы кисәкчекләр зур каршылыкка ия булган фоторезистор аша түгел, ә чагыштырмача әзрәк каршылыкка ия булган светодиод аша урап үтәчәкләр. Һәм светодиод аша үтүче корылмалы кисәкчекләрнең саны күп булгач, безнең лампочкада яна башлый. Шулай итеп, без сезнең белән яңа ике элемент – реостат һәм фоторезистор белән танышып үттек. Алдагы дәресләрдә өйрәнгән гади резистордан аермалы буларак, бу элементларның каршылыклары теге яки бу шартларга бәйле рәвештә зуррак һәм әзрәк була ала дидек. Бу сыйфат теге яки бу схемаларда ничек кулланыла, без бу турыда шулай ук бераз карап үттек, таныштык, ә киләсе дәресләрдә исә дәвам итәрбез. Ә бүгенгә безнең дәресебезнең беренче өлеше тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз.